Hayırlı erте, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген балаларны яклау көнендә башкалабыз Казанда нинди күңел ачу чаралар әзерләнгән. Җәйге ялда мәктәп укучылары койларда эшли ала. Хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры аңлатмасы. Татар хатын-кызлар мәктәбе ачылганга 120 ел. Мөхлисә Бубый аның мөдире була. Алабуга махсус иктизади зонасында яңа тармак эшли башлады. Хәзер анда югары класслы автомобильләр Аурус-Сенат җыела. Бу вакыйга республика күләмендә генә түгел, бөтен ил күләмендә дә мөһим. Ни өчен мөһим булуын хәбәрчеләребез күреп кайтты. Владимир Ильич, разрешите дать старт началу серийного производства? Разрешаю. Поздравляю вас. Әнә шулай Аурус-Сенат автомобильләрен күпләп җитештерүгә старт бирелде. Президент проектның мөһимлеген искәртте. Сам за рулем неоднократно бывал. Это действительно достойная, качественная машина, соответствующая всем мировым стандартам. Вы хорошо знаете, какая большая работа предшествовала сегодняшнему торжественному событию. В нее были вовлечены тысячи специалистов, инженеры, конструкторы, проектировщики со всей страны. И с поставленной задачей они успешно справились. Монда барысы да эзлекле һәм бер тәртип белән башкарыла. Һәркем үз эшендә. Каждый кузов это индивидуальный. Каждый кузов, каждый индивидуальный подход, как говорится. Премиум класслы Россия автомобильләре Алабуга махсус иктисади зонасында башыннан алып ахырына кадәр җыела. Тулы комплектацияле Аурусның бәясе 20 миллионга якын. Заводта елына 5000 автомобиль җыелып сатылу күздә тотыла. В сравнении с другими российскими производителями, даже с учетом тех планов реализации производственной, которые у них сегодня есть, это будет самый российский автомобиль. Барлык технологик операцияләр материалларны кабул итүдән алып, агрегатларны цифрлы киләүгә кадәр бердәм IT-системага бәйле. Алабуга Аурусларын барлыгы 100-гә якын белгеч җыя. Аурус заводында водород белән эшләүче беренче модель дә тәкъдир ителде. Яңа машинаны Татарстан президенты да сынап карады. Республика Татарстан, республика автомобильная. Наш автомобиль КАМАЗ один из лучших автомобилей в мире. Мы всегда побеждаем. Я думаю, Аурус имеет огромную перспективу. Это современнейший автомобиль. И сегодня это только начало. Аурус автомобильләренең беренче партиясен июнь айында чыгара башларга ниятлиләр. Мөршидә Җихан, Айнур Галиәхмәтов, Татарстан яңалыклары. Хәзер эфирда парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Ойзилә Батырханова таныштыра. Исәмсез эфирда парламент хәбәрләре. Узган атнаның төп сәяси вакыйгасы Бердәм Россия партиясының Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатлар сайлау буенча алдан тавыш бирүе. Якшәмбе көнне республикада Дәүләт Думасына депутатлар сайлауда алдан тавыш бирү өчен 557 хисап участогы ачылды. Алар кичке сәгать 8-гә кадәр эшләде. Сайлаучылар федераль һәм бер мандатлы округлар буенча кандидатлар фамилиялары күрсәтелгән 2 бюллетень тутырды. Тарик Мөхәммәтшин тавыш бирергә 18-нче башкала мәктәбенә килде. Татарстандагы Бердәм Россиялеләр башлыгы фикеренчә, алдан тавыш бирү юлы белән сайлау халык ышаныч күрсәткән кандидатларны төп сайлауларда исемлеккә кертү мөмкинлеге бирә. Алдан тавыш бирү әле ул җомгаклап бирү дигән сүз түгел. Ул менә шушы алдан бу актив катнашучыларны сайлауларда үзенең теләкләрен белдерү һәм халыкның карашын аларның кандидатураларына. Бик кирәк эш дип табам мин моны. Бүтән партияларның моның белән кызыксыналар. Менә коммунистлар да, Жириновский партия ЛДПРда миңа килеп сорадылар, ничек оештырасыз, ничек иттереп күпме вакытыгызны ала бу әйбер кирәк микән? Аннары матди ягында сорыйлар.
Нигә дигәндә монда ниндидер матди яктан ярдәм да кирәк итәргә. Менә шу сайлауларга без бит бюллетеннарында үзебез акчабызга республикадан бюджетыннан, партия бюджетыннан ике телдә, урыс һәм татар телендә бюллетеннарны бастырып чыгардык. Праймеризда катнашу өчен республикада 96 кандидат теркәлгән. Бу 2016 елгы сайлауларга караганда 2 тапкырга диярлек күбрәк. Барлык теркәлгән кандидатларның яртысы диярлек 40 яшьтән яшьрәк кешеләр. Көн дәвамында төбәк оештыру комитеты җитәкчесе Юрий Камалтынов шәһәрләр һәм районнар белән элемтәгә керде. Татарстан халкы шулай ук электрон тавыш бирүдә бик актив катнашты. Сентябрь аенда Дәүләт Думасына сайлауларда бердәм Россияны тәкъдим итәчәк кандидатлар исемлеге 19 июньдә партия съездында раслана. Нурлатта авыл җирлекләрендә активлыкны арттыру, хуҗалык итүнең кече формаларына булышу мәсьәләләренә багышланган йомгаклау киңәшмәсе узды. Республика районнары авыл җирлекләре башлыклары, фермерлар һәм Чулман аръягы территорияләрендәге шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре фермерлыкны үстерү тәҗрибәсе белән танышты. Ә пленар утырышта шундый зона очрашуларына йомгак ясалды. Менә бу үзеңдә җитештерелгән продукцияны эшкәртү буенча кече комплекс. Нурлат сөте хуҗалыгында үгезләр симертәләр, ашлык үстерәләр, маллардан сөт савалар. Сөт цехында көн саен 15 тонна сөт эшкәртеп, 12 төр продукция җитештерәләр. Әле яңарак кына ярым фабрикатлар һәм ит продуктлары җитештерү цехы ачылган. Анда тәүлегенә 5 тоннага кадәр ит эшкәртелә. Үзләре үк икмәк, күмәч тә сала, шушы көннәрдә биредә чиста су тутыру цехы да эшли башлый. Буларның барысы да Нурлат ягы гомуми бренды белән гамәлдә була. Нурлат районы республиканың Чулман аръягы районында зур агробизнес өлкәсендә генә түгел, ә кече авыл хуҗалыгы предприятиеләрен үстерү буенча да лидерларның берсе. Биредә тудырылган шартлардан нәтиҗәле файдаланып эшләргә күнеккәннәр. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга фермерлар, хуҗалыклар, зур булмаган предприятиеләр продукциясе тәкъдим ителде. Авыл җирлекләрендә активлыкны көчәйтү мәсьәләләрен ахырдан пленар утырышта тикшерделәр. Фермерлар авыл җирлекләре башлыклары күтәргән күп кенә мәсьәләләр оператив рәвештә хәл ителгән. Әйтик, минем субсидиялар системасы эшли башлаган. Ул бер атна дәвамында дотациялар алу өчен кирәкле белешмәләрне үзе формалаштыра. Хәзер ярдәм төрләре аз түгел. Акча, савым сыерларын асрауга кече фермерлар төзүгә бүлеп бирелә. Азык үзәкләре төзелә. Эшлекле активлык ашлык үстерү һәм терлекчелектә түгел. Татарстанда 2025 елга кадәр авыл территорияләрен комплекслы үстерү федераль программасын гамәлгә ашыруның беренче ел нәтиҗәләре уңышлы гына бара. Фәрит Мөхәммәтшин җирлек башлыкларына урыннарда булдыклы кешеләр табып, аларга ярдәм итүнең барлык чараларын аңлатуны тагын бер кат сорады. Дәүләт Советы рәисе 4 зона очрашуына йомгак ясады. Республикага яхшы традицияларга кирип китте. Менә шушындый яз башында чәчү алдыннан быел инде әзрәк соңгарак та калдык. Үзебезнең җирле үзидарә органнарының җитәкчеләре белән, эшмәкәрләр белән авылда яшәүче очрашып, уртага салып фикер алышу. Инде менә 4нче площадкада дип әйтик, Нурлат районында бүген күрсәттеләр дә, карадык та, бик нәтиҗәле сөйләшү дә булды, тәкъдимнәр дә булды. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән авыл җирлекләре, шәхси ярдәмче хуҗалыклар, гаилә фермалары һәм кооперативлар дипломнар акчалата премияләр алды. Нурлатка сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин киләчәк балалар иҗаты үзәгендә дә булды. Бу яшь буынга төрле өлкәләрдә үз сәләтләрен ачу, күрсәтү өчен уникаль мәйданчык. Судно модельләре остаханәсе, чүлмәк ясаушы, патриотик хәрәкәт, театр студиялары, хәтта үз мультстудиялар да бар. Балалар парламент башлыгына Габдулла Тукай әсәрләре буенча куелган беренче мультфильмны күрсәтте. Ә кайбер нурлатлылар өчен бу көн озакка истә калыр. Алар яңа фатир ачкычларын алды. 3 катлы йорт нефть тармагы хезмәткәрләре өчен социаль ипотека буенча төзелгән. Фәрит Мөхәммәтшин яңа фатирга күченүчеләрне котлады. Һәр кайсына бәхетле гаилә тормышы теләде. Бүгенгә менә шулар, парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Бүген балаларны яклау көнендә башкалабыз Казанда нинди күңел ачу чаралары әзерләнгән? Тулырак алдағы язмада.
Бүгінгі бәйрәм шараларының ең төп мәйданы Казан Кремле. Бәйрәм сағат 10-да башлана. Биредә біз Кремльне яратабыз фестивалі узачак. Мұнда әкият геройлары белән кызыклы уеннар, әдәби ишек алдында шигырь укулар, әлбәттә фән лабораториясыннан фәнни шоулар була дип көтелә. Шулай ук әкият Курчак театры Мактанчык әтәч спектаклен күрсәтә. ЮХИДИ хезмәткәрләре балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүләрен тикшерәчәк. Татмедиа каршындагы мәйданчыкта бәйрәм тантанасы көндезге сәгать 2-дән башлана. Салават күпере, Сабанту, Ялкын журналлары кызыклы мастер-классларда катнашырга чакыра. YouTube'та 20 меңнән артык каралу җыйган Салаватик проекты шәп флешмоб вәгъдә итә. Сәхнәдә Йолдызлык фестивале җиңүчеләре чыгыш ясаячак. 11 сәгатьтә игенчеләр сарае каршындагы мәйданчыкта Сәламәт шәһәрләр балаларга дөрес туклану халыкара форум кысаларында зур гаилә бәйрәме көтелә. Биредә төрле иҗат коллективларының чыгышы, тәмтумнар һәм әлбәттә инде ризык дегустациясе көтелә. 11 сәгатьтә Кәрим Тинчурин паркында Тинчурин театры артистлары катнашында балачак бәйрәме узачак. Аниматорлар, мастер-класслар, уеннар, тәмтумнар һәм әлбәттә инде туңдырма булар барысы да Казан Кремль яр буенда. Биредә тамаша кичке сәгать 4-тә башлана. Шулай ук казанлылар балачак бәйрәмен паркларда, скверларда һәм музейларда билгеләп үтә ала. Ойзилә Батырханова, Тохир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Ел дәвамында 4 чирек буе мәктәп партасы артында утырган балалар өчен каникуллар башланды. Кемнәрдер ял итү өчен махсус юлламалар белән юл тотса, кайберәүләр өчен җәй акча эшләп алу, әти-әнигә ярдәм итү вакыты. Мәктәп укучыларын эшкә урнаштыру Татарстан халкын эш белән тәэмин итү дәүләт программасы кысаларында тормышка ашырыла. Республикабызда яшүсмерләр, балалар өчен эш белән тәэмин итү программасы эшләп бара. Аның кысаларында ул без ел сайын 15 меңгә якын яшүсмерләрне эш белән эшкә урнаштырабыз. Ул дөрестән дә гаилә өчен дә, бала өчен дә ниндидер үзенең акчасы, чөнки без бүгенге көндә 500-дән артык эш белән тәэмин итүчеләр белән элемтәдә торабыз. Алар безгә үзенең төрле вакансиялар күрсәтәләр. Беренчедән балаларга яраган вакансиялар, чөнки закон буенча 16 яшьтән бала эшләргә мөмкин, инде 14 яшьтән булса, ләкин әтисе, әнисе рөхсәт бирергә тиеш һәм опека органнары шулай ук рөхсәт бирергә тиеш. Һәм ул эшләгән вакытта без республика бюджетыннан безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары буенча аның эш хезмәтенә тагын өстән 2250 сум акча түлибез. Менә бу программа буенча 15 меңгә якын балалар эшли. Соңгы айларда Татарстан халкы электр самокатлары катнашында төрле гадәттән тыш хәлләр турында кайнар фикер алыша. Әлеге вазгыять хакында Казан мэриясендә дә фикер алыштылар. Казан мэры Илсур Метшин билгеләп үтүенчә, самокат белән мәсьәләләрне хәл итү өчен түгәрәк өстәл артына җыелырга кирәк. Көн саен халык контроле аша транспортның бу төренә карата бик күп шикаят килә. Балаларны халыкара яклау көненә Казан хосписында ремонттан соң 2 ашхана бүлмәсе ачылды. Аларны Казан аэропорты яңартты. Казан хосписындагы ашхана бүлмәсе айруча үзенчәлекле урын. Биредә көндәлек мәшәкатьләр бер мизгелгә булса да онытылып тора. Мы, если честно, на старой кухне проводили вечера все вместе. А на этой, думаю, теперь вообще выходить не будем. Рузанна Жаворонкова һәм аның улы Владимир ашхананы яңартканчы да күргән булалар. Раньше интерьер был хороший. Элек интерьер гади, рәсми иде дип әйтсәк тә була. Хәзер ул нәкъ менә балалар өчен эшләнгән һәм бу бик мөһим. Ак, кызгылт, сары диварлар, җиһазлар, стенадагы самолетлар буларның барысында Казан аэропорты командасы сайлаган һәм тормышка ашырган. Алар хосписка 2014 елдан бирле булышалар. Ашханаларны төзекләндерү эшендә үз өстенә алганнар. 7 лет прошло, уже все как бы пришло там, износилось, будем так говорить, поэтому мы решили полностью отреконструировать здесь. Biz монда барысын да тулысынча төзекләндерергә, кайбер җиһазларны алыштырырга, бизәү эшләрен башкарырга булды. Авиация илешү калды. Самолетлар һәм уенчыклар балаларга бик ошар дип уйлыйм. Икенче ашхана хезмәткәрләр өчен монда хәзер ак һәм яшькелт төсләр өстенлек итә. Ул стрессны У нас не так много времени, чтобы посвятить себе в течение рабочего дня.
Безнең көн дәвамында үзебезне уйлап торырга вакытыбыз юк. Ә биредә бик уңайлы, матур, тыныч, 10-15 минутта монда ял итеп, ләззәтләнеп чыгабыз. Ике ашханәне дә рәсми рәвештә ачып, символик кызыл тасманы кистеләр һәм балалар өчен бәйрәм табыны оештырылды. На самом деле они видят любовь. Любовь. Это большую роль играет. Шынлыкта иң мөһиме балаларга булган мәхәббәт һәм игътибары. Ә бу аларны дәвалау һәм тернекләндерүдә зур роль уйный. Беләсезме? Бу социаль бизнес. Җан-җаныңны ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә бирсәң, бу илгә, ватанга хезмәт итү үрнәге. Анжела Вавилова фонды әлеге балаларның өстәлләрендә һәрвакыт тәм-томнар, ким дигәндә кәнфит булыр дип вәгъдә итә. Булат Шакиев, Ләлә Зайнуллина, Ринат Сахибгареев, Татарстан яңалыклары. Бүген Казанда коронавирустан прививка ясый торган өстәмә урыннар ачыла. Шәфкать туташлары сезне иртә таңнан метро янында көтә. Әмәт һәм Кремль тукталышларыннан тыш барлыгы 7 станциядә вакцина ясатырга мөмкин. Әлеге төр тәҗрибә гриппка каршы прививка ясау кампаниясе вакытында кулланыла иде. Юл өстендә булгач, әлеге ысул халыкка да уңайлы. Русфонд хәйрия оешмасы 25 еллыгын билгеләп үтә. Бу вакыт эчендә алар меңләгән балага ярдәм итте. 9 ел безнең телерадиокомпания фонд белән уртак проект алып бара. Русфонд хәйрия оешмасының рәсемнәр күргәзмәсендә хәбәрчеләребез дә катнашты. Һәрбер бала рәсем ясарга ярата. Саша Николаеваның да тиздән рәсемнәре әлеге күргәзмәдә пайда булыр. Әнә шушындай бик күп балага хыялларын чынга ашырырга булыша да инде Русфонд хәйриячеләре һәм табиблар. Сашаның нәселдән күчә торган баш авыруы, катлаулы операциядән соң КФУның фәнни клиник үзәгендә тернәкләнү уза. Перед трансплантацией костного мозга предшествует очень тяжелая химиотерапия, когда собственный иммунитет ребенка убивается. И мы с нашим трансплантологом... Баш миен трансплантациялау алдынан бик авыр химиотерапия уздык. Табиб белән Сашаның 4 альбом ясауын күзәттек. Төсле буяулардан башлады. Ә иң ахырдан бөтенләй кара төскә күчте. Тора-бара янә яшел төскә буй башлады. Психологлар фикеренчә, якты буяулар шатлыкны аңлата. Әлегә КФУның фәнни клиник үзәгендә 24 рәсем бар. Һәр берсендә Русфондның 25 еллыгына бәйгедә катнашучыларның исеме, фотосурәте һәм терелү тарихы язылган. Казанский университет – это один из генетических центров в нашей стране, то есть, однозначно в нашем регионе. И сейчас мы запустили программу по диагностике и подбору лекарственных препаратов на основе генетических тестов. И в первую очередь это для детей либо с редкими наследственными заболеваниями, либо с онкологическими заболеваниями. Павел Воробьев ДЦП чиренән дәвалана. Павелның әнисе дә колак авыруыннан җәфаланучы, Арина Васильеваның әнисе дә табибларга, булышучыларга бик рәхмәтле. 2019 елның көзендә Аринага ашыгыч рәвештә операция ясалды. Хәзер ул тулысынча ишетә һәм бу безнең өчен зур бәхет. Рәхмәт сезгә, Русфондка рәхмәт. Йөгерә һәм сикерә башлаган Камилә Йосыповага сеңер тамырларына пластика кую ярдәм иткән. Мы хотели бы сказать огромное спасибо жителям Татарстана за то, что вы... Татарстан халкына безнең кебек авыручыларга битараф калмаганнары, булышканнары өчен Русфондка зур рәхмәт. Безгә аякка басырга ярдәм иткән һәркемгә рәхмәт. Меңнәрчә гаилә Русфондка әнә шулай чын күңелдән рәхмәтен җиткерә. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Титов исемендәге ярчалы картон кагаз комбинаты Татарстанда алдынгы оешмаларның берсе. Биредә хезмәт хакы да югары, хезмәткәрләр социаль яктан якланган, бюджетка салымнар тулысынча вакытында түләнә. Шуңа күрә коллективны республика һәм шәһәр җитәкчеләре генә түгел, халык та хөрмәт итә. Соңгы елларда комбинат гофр җитештерүне модернизацияләде. Бер юлы берничә яңа линия эшли башлады. Анда Австрия фирмасының заманча җиһазлары куелды. Яңа технология тәүлегенә 1200 тоннага якын кагаз массасы эшкәртергә мөмкинлек бирә. Ә тарихка күз салсак, барысы да 81 елның июнендә башланды. Әлбәттә, башлап җибәргәндә кыенлыклар күп булды, ләкин комбинатның беренче директоры Сергей Титовның тырышлыгы белән ул 1986 елда сафка баса. Начиная с конца прошлого века, путь постоянной модернизации, он остается основным трендом. В прошлом году мы освоили инвестиции на 1,5 миллиарда рублей. В этом году мы будем осваивать где-то такую же сумму. 1 100 000 200 000.
Бүген завод тармакның әйдәп баручы предприятиялары унлыгына керә. Биредә туалет кагазыннан тыш төрле тармаклар, азык-төлек сәнәгате, машина төзелеше, медицина өчен тартма һәм төрү материаллары ясала. Тиздән Италия белгечләре гофр агрегатның заманча җайланмасын эшләп җибәрергә җыена. Димәк, шималның сыйфаты тагын да арта дигән сүз. Оборудование постоянно меняется. Комбинат вкладывает деньги, хорошие деньги. И, соответственно, вырабатываем более качественную продукцию. А это очень важно. Биредә барысы да сәгать кебек төп-төгәл эшли. Эш компьютер һәм югары технологиялы роботлар ярдәмендә башкарыла. Ә машинистлар барлык технологияларның үтәлешен күзәтеп тора. Комбинатның заманча җиһазларының тагын берсе үзе җыела торган автоматик склад. Ягъни склад җиһазларының стеллаж моделе. Ул автоматик алгоритмнар хисабына эшли һәм биеклеге 12 метрдан артып китә. Ул продукцияны чыгымнарсыз гына сакларга мөмкинлек бирә. Комбинатта эшләүчеләр социаль ярдәмнән дә канәгать. Эштән соң алар предприятиенең санаторий-профилакториенда ял итә ала. Бу көннәрдә Бумажник балалар мәдәният сараенда да эш кайный. Комбинатның 40 еллык юбилей тантанасына әзерлек бара. Все подходят к созданию каждый раз нового. Үзебезнең комбинат хезмәткәрләрендә кунакларны да чыгышыбыз белән шаккаттырасы килә. Үзешчән артистларыбыз тырышып юбилейга әзерләнә. Эшли белгән кеше бәйрәмдә итә белә ул. Сыната торганнарга ошамаган юбилей кичәсен әзерләүчеләр. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Чаллыдан, Татарстан яңалыклары өчен. Россия геройы лейтенант Алексей Козин үскән йортта мемориаль тақта ачылды. Батырларча һәлак булган Алексей Козин Югары Ыслан районының Печище авылында туган. Тантанада герой танкисының әнисе Лариса Козина, хәрби хезмәткәрләр, Росгвардиячеләр катнашты. Алексей Козин 99 елның сентябрендә Дагыстан һәм Чечня шиген саклауда катнаша. Яна башлаган танк янында ул бер үзе калып, хезмәттәшләренең гомерен саклап калуга ярдәм итә. Бүген Пушкин фест дип аталган әдәби мәдәни чара башлана. Интерактив тамаша бер атнага исәпләнгән. Бу хакта Татмедиа матбугат очрашуында хәбәр ителде. Фестиваль программасы бай, карарга килүчеләргә остаханәләр, уеннар, классик музыка концерты тәкъдим ителә. Төп кунак буларак филология фәннәре докторы Александр Ужанков килә. Ул ачык лекция уздыра. Шулай ук мәдәни чарага Живаго төркеме дә чакырылган. Широкое и большое количество участников. Бүген Казанда хатын-кызлар өчен гимназия ачылуга 120 ел тулды. Шунысы да мөһим, хатын-кызлар өчен махсус ачылган әлеге белем йорты сон ягыннан 3-нчесе була. Аны булдыруда ормый-талмый әйдәп йөрүчеләр данлыклы Ишбу буй гаиләсе. Безнең халык элек-электән белемгә, мәгърифәткә омтылган. Күп санлы мәчетләр каршында мәдрәсәләр, мәктәпләр эшләгән. Шундый тирән тарихлы мәдрәсәләрнең берсе 6 сыйныфлы хатын-кызлар гимназиясе. Мөхәммәдиядә җәдидчә укыту системасы булган. Җәдидчә белем бирә торган тагын берсе Ишбу буй мәдрәсәсе булган. Бу мәдрәсәне Мөхлисә, Габдулла һәм Габайдулла бубыйлар оештырган. Тагын танылган укытучы Габдулла бубый Кытайда беренче кызлар мәктәбен оештырган. Ишбу буй мәдрәсәсе турында 12-нче гимназия укучылары бик яхшы белә, чөнки үзләре дә Фатиха Аитова исемендәге кызлар гимназиясендә укый. Ә бүген 120 еллык тарихын искә алган мәктәпкә атаклы бубыйлар нәселе нигез сала. Нәкъ менә Габдулла бубыйның "Башта кызларны укытабыз, гаиләдә беренче укытучы әни булыр" дигән сүзләре әле дә актуаль калып безнең көннәргә кадәр килеп ирешкән. Ишбу буй мәдрәсәсендә 30 төрле дәрес укытылган. Шулар арасында бухгалтерлык эше, немец һәм француз телләре дә бар. Монда атнасына 12 сәгать рус теле булса, 2 сәгать татар теле кергән. Шулай ук Коръәнгә аңлатма бирелгән, дин законнары һәм кагыйдәләре өйрәтелгән. Мәктәп мөдире Мөхлисә бубый була. Тарих буйлап халкым шулай килгән, шуны раслап музей төзелгән. Ишбубыйлар нәселенә багышлап 12-нче кызлар гимназиясендә музейда эшләп килә. Шәкертләрне мулла яки аның ярдәмчесе өйрәткән. Ә инде кызларга белемне мулланың хатыны абыстай укыткан. Алия Галиуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Коронавирустан прививка сатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.